Как дела? Как настроение? Как коронавирус? Язның бер көне ел туйдырганга Рөстәм Миңнеханов эш сәфәрен кырлардан башлады. Коронавирус шартларында анда да санитар таләпләрне үтәү кирәк. Һәр игенченең сәламәтлеге кадерле. Вакытында чәчсәң, уңыш та яхшы була. Вопросы питания, вопросы средств защиты, все есть, все нормально. Какие-нибудь пожелания есть? Кырда да битлектән йөри шарт, ә битлекләрне Әлмәтнең Алсу оек фабрикасында тегә башлаганнар. 19 тегүче 2000 битлек һәм 250 махсус саклык киеме чыгарган. Президент фабриканың эш юнәлешен үзгәртүен хуплады. Тегү материалларының составы белән дә кызыксынды. Ткань откуда? Администрация. Бу фабрика битлекләрне һәм махсус киемнәрне волонтерлык оешмаларына бушлай өләшә. Мәрхәмәтле Әлмәт игелек проектлары шәһәр штабына ярдәм итүчеләр рәтендә. Штаб коронавирус килеп чыккач, авыр хәлдә калган кешеләргә ярдәм итү йөзеннән оеша. Татнефть ресурс үзәге үзелешен кертә. Практически пол республики, она благодаря компании Татнефть обрабатывается, обеспечивается жизнедеятельность. Но я не говорю уже о других вопросах. Вирус кискенләшкән очракта хастаханәләрдә авыруларга өстәмә урыннар булдыру көн кадагындагы мәсьәләләрнең берсе. Рөстәм Миңнехановка Татнефтьнең медицина-санитар үзәгендә яңа бактериология лабораториясын күрсәттеләр. Монда реанимация бүлегендә яңартканнар. Ясалма сулыш аппаратлары да җитәрлек диләр. Президент табиблар белән онлайн аралашты. Огромное спасибо, что вы позволили это сделать нам в Альметьевске. Спасибо огромное. Молодцы. А сколько по времени у вас на анализы? В течение какого времени вы результат можете определить? У нас стандартные анализы 6 часов. Президент Әлмәтнең онкология диспансерында радиотерапевтик корпус төзелеше белән танышты. Аны апрель ахырында кулланылышка тапшырырга тиешләр. Хәзер вакытлыча йогышлы авырулардан дәвалану үзәге итеп кулланып торырга исәплиләр. Әлмәтне вирустан саклау өчен күп эш башкарыла монда. Көн саен дезинфекция уздыралар. Аларның эшен Рөстәм Миңнеханов шәхсән килеп күрде. Ишек алларын, кибетләрне, дарухана тукталышларны эшкәртәләр. 60 кеше 3 сменага бөленеп тәүлек буе эшли. 7 техника кулланыла. Фәрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа Гасыр каналында дөнья күргән Җылы эзле фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.